Үзеңне үзең хөрмәт иткән кешеләр, үзен мин кеше дип санаган кешеләр, менә шунда үзенең тукаен булса да искә алырга килгән кешеләр инде бар әле. Шуңа күрә минемчә безнең хәзер әйтеп китләр менә башка чит илләрдә үз телләрен саклап калалар. Менә имеш Финляндиядә безнең татар телен саклый дип. Ләкин Финляндиядә демократия икәнен онытмагыз. Демократик илдә генә демократик законнар кабул ителә. Безнең дөньяда бернинди дәүләт тә юк, үзенең конституциясына каршы килә торган законнар кабул итә торган. Шундый фашистик законнар дип әйтергә мөмкин хәзер. Чөнки үз телеңдә дә сөйләшергә, укырга, арасалашырга, мәдәниятен сатарга килеп җиткәч, инде моны фашистик дип әйтмичә, нәрсә дип әйтергә була? Габдулла Тукай гомере буе халык турында уйлаган, халык язмышы турында уйлаган. Сезне беләсез инде, ул әле яшь булган 6-нчы елда, аңа әле булган ничә яшь? 22 яшь. Ул язган халыкта та халкы үлгәнме, әллә йоклаган гынамы дип. Бүген нәрсә әйтә алабыз, җәмәгать? Бу 6-нчы ел белән, 13-нчы ел белән чагыштырганда, чынлап та, татар халкы үлгән дип әйтә алабыз инде, чөнки менә бу Тукайны искә алу жыйынына монда килгән ничә кеше? Менә 50 кеше килгән, җәмәгать 500 мең татарган. Безнең әлбәттә потенциалыбыз бар, менә бер уйлап караганда, ул бит инде менә Фәүзия ханым да сөйләде, ул бит сәясәт менә шушы инде гасырлар дәвамында шул кысырыклау, ассимиляция сәясәте килгән. Һәм ул хәзер дә бик көчле дәвам итә. Ләкин бит без барыбер исән калабыз. Әгәр безнең урында бүтән халык булса, андый басымга түзәлмичә күптән юкка чыккан булыр инде. Шуңа күрә өмет бар дип уйлыйм мин. Өмет ул иң соңыннан үлә. Ләкин әле ул без яшәрбез, без исән дип балаларыбызны иң беренче чиратта үзеңнән башларга кирәк. Син балаларың, оныкларың әйтәләр бит. Әле ул синең теге әби бабаң татарча сөйләшкәндә син татар дигән сүз түгел, синең оныкларың татарча сөйләшсә, син инде чын татар буласың. Бөтенегез кем күпме кешене очыртасыз, кайда кем белән сөйләшәсез, барыгыз да бер генә нәрсәне белегез. Безнең Татарстан халыкара статуска ия, референдум үткәргәннән соң суверен дәүләт статусын алды һәм ул статусны Россия берничек тә кире кага алмый. Без шушыны белгәннән соң үзебезнең түрәләрдән барысының да җинаятьчел эшләрен судка бирү турында сүз алып барырга тиешбез. Чөнки, барагыз әле, референдум нәтиҗәсен кемнең сатырга хокукы бар? Кемнең? Безнең Татарстанның түрәләре Рәсәй түрәләре белән берлектә милләтне бетерү сәясәтен алып баралар. Мин бу турыда инде моннан 50 ел электә, 30 ел электә туктаусыз кабатлыйм һәм барлык шигырьләремдә шулык нәрсә. Безнең бүгенге хәлебез төрмә. Татар бит бүген көндә сыер урына савалар, ат итеп җигәләр, сарык итеп җаныбызны кыркалар име. Ну бит ат, сыер, сарык булып яшәмәскә бирә. Шәхес булып, кеше булып. Бу Татарстан татары булмагач, аны татар булмый инде ул. Татарстан булмый, татары булмагач. Күрәсезме, уже политикага кул куйганнар менә төбәкләргә кушып бетергә, безнең башка өлкәләргә кушсалар безне, безнең элекеге референдумы да бетә, бетәсе дә бетә, конституция да. Хәтта башкалар белән кушсалар да, без уже башка республика булабыз, шушы территория булмый. Шуңа күрә менә шушы элекеге булган декларацияларга, референдумларга, конституцияга таянып, без әле алга барырга тиеш.